Театр сөюче дуслар. Без бүген Татарстанның халык артисты Абдулла Алиш исемендәге премия лауреаты Хәлим Бәдри улы Җәләлов белән хушлашып, аны соңгы юлга озатырга җыелдык. Ул татар теленең кадерен белә иде. Аның чисталыгы, дөреслеге өчен күңеле әрни иде. Ул бик күп татар әдәбият әсәрләрен яттан белә иде һәм кирәк чакта яңа спектакльләр әзерләгәндә язылган әсәрнең тарихы турында сөйләп, аңа анализ ясап, бик зур ярдәмнәр күрсәтте. Татарстан Республикасының театр сәнгате аеруча зур югалту кичерә. 5 июльдә 82 яшендә Җәләлов Хәлим Бәдри улы вафат булды. Урыныгыз җәннәттә булсын. Китеп бара эпоха дигәндә Хәлим аганы күздә тотмый. Өлкән буын. Алар үзләренең тирән эзләрен безнең күңелләрдә, театр сәнгатендә калдырдылар. Хәлим ага белән мин яшьтән үк дустанә мөнәсәбәттә идем, дуслар дип тә әйтергә була. Студент чагында таныштым аның белән, ул безнең университетта драма түгәрәген җитәкләде. Бик ямансу көн. Якташыбыз Олы Солтан авылы егете Хәлим Бәдри улы Җәләлов арабыздан китеп бара. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының легендасына әверелгән олпат артист, районыбызның гына түгел, милләтебезнең йөзек кашына әверелгән Хәлим абый Җәләлов, аның вафаты безнең өчен зур югалту ул. Хезмәттәшләр исеменнән сүз Илдус Әхмәтҗанов. Бүген без халкыбызның яраткан артисты Хәлим Бәдретдин улы Җәләловны соңгы юлга озатабыз. Ак розалар җилдә тибрәнмәде. Алар үскән бу җир тетрәде. Яңа кабер, яңа авыр яра ала бүген җирнең күкрәге. Бәхил бул, без синнән мең-мең кабат бәхил, син дә безне бәхилләп кит. Хәлим Бәдри улының рухына изге дога белән мөбарәк урыннарга җыелыштык. Аллаһ Раббымыз Хәлим Бәдри улының рухын шат кылса иде. Һәр барчаларыбыздан да бәхил булып, разый булып ятарга Аллаһ Тәгалә ярдәмчел кылса иде. Аның рухына догалар, изге сүзләр, аның белән булган вакыйгаларны, яхшы гамәлләрен, изге гамәлләрен сөйләп, аны һәр вакытта да искә алып яшәргә Аллаһ Раббыбыз мөмкинлек бирсә иде. Коръән укып бергә догада булабыз.